Конечно, куршабыз обязательно исенешем, обязательно хәлләрен сораем. И будет в основном проблема рабочая же, можно сказать, да? Но әлеге вакытта безнең эш пока еще бетмәне. Чөнки әле анан ишетмәнем последнее мнение. Һәм миндә әйтеп бетмәнем барлык әйтер сүзләремне. Короче, продолжение следует. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.